Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилә Бирханова. Бергә киңәшләшеп, төпле нәтиҗә ясауга корылган авыл җирлекләре башлыклары семинарының чираттагысы югары Пәнәче җирлегендә узды. Анда катнашучылар авылның социаль объектларында, крестьян фермер хуҗалыкларында булып, аларның эшчәнлеге белән таныштылар. Семинардан безнең репортаж. Зейнең авыл җирлекләре башлыклары бу юлы югары Пәнәче җирлегендә район башлыгы катнашында күчмә семинар бара. 5 авылны берләштергән җирлектә барлыгы 741 кеше яши. Авыл ничек гомер кичерә, үзара салым акчасыннан инде эшләр башкарылган. Семинарда катнашучыларны шулар белән таныштыралар. Кунаклар Түбән Пәнәче җирлегендә крестьян фермер хуҗалыклары эшчәнлеге белән дә таныштылар. Фәнис Минниханов кошчылык белән шөгыльләнә. Бройлер шибиләре үстереп сатуны тышлы күрә. Үрдәк тә тоткан бары, кызыл тавык та тотайык, хәзер инде только бройлер. Җәүдәт Зәйнәшев та фермерлык хуҗалыгында кошкырт үрчетә. Югары һәм Урта Пәнәче авылларындагы фельдшер-акушерлык пунктлары яңартылган. Медицина оешмасы да семинарда катнашучыларда кызыксыну уятты. Менә шулай булганның кадерен белеп, һәр нәрсәдән ям табып яшиләр югары Пәнәче җирлегендә. Семинар киңәшмәнең пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Югары Пәнәче җирлегендә узган семинарда катнашучыларны Зей белән Шаулы шигендә алып барылучы күләмле юл салу эше белән дә таныштырдылар. Биредә ремонт эшләре ахырына якынлашып килә. Зейлелер Казан белән Алабуга шәһәрләренә хәзер кыска юлдан һәм тизрәк барып җитә алачак. М7 Волга федераль трассасының бер өлеше булган юл югары Пәнәче авылы тирәсендә урнашкан. Авыл җирлекләре башлыклары җитәкчеләргә семинар барышында яңа юлны сынап карарга мөмкинлек бирделәр. Әйләнгечтән юл турырак та, тизрәк тә булачак ди район башлыгы. Алга караганда ул безнең Елабуганың Кастинеево дигән авылына килеп чыга, күп яңа күпер аркылы. Бу якка безнең 21 километр бөтенсе чыга. Атыякка киткәндә инде Шолланың узып китеп, поселок Татарстан дигән совхоз барыннан ул якка 32 километр. Юл аша йөрү җирле халыкка бушлай, узгынчы йөк машиналарына түләүле булачак дип фаразлана. Кулланылышка тапшыру агымдагы елның декабрь урталарына планлаштырылган. Әлеге юл Казан ягыннан Түбән Кама, Зей, Тукай, Минзәлә, Актаныш һәм шул яктагы башка районнарга йөрүчеләрнең вакытын янга калдырачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зей 26 октябрьдә узачак күләмле чараларга әзерләнә. Авыл хуҗалык хезмәтчәннәренең уңыш бәйрәме, Ринат Фәрдиев истәлегенә бөтен Россия көрәш турниры. Бу көнне җитәкчеләр хәер-фатихасы белән яңа төзелгән социаль объектларда кулланылышка тапшырылачак. Шуңа әзерлек максатыннан район җитәкчелеге төзелеш эшләре барган биналарны карап чыкты. Кулларына көрәк алып, район җитәкчелеге агачлар утырта. Бу эштә Зей урманчылары да ярдәм итә. Яшь зәңгәр чыршу сентеләре шәһәр урманчылык бинасы территориясен ямьләп торачак. Район башлыгы җирлекле яшелләндерү һәркем бурычы булуын ассызыклады. Истәлеккә калсын, шушы зданиены ремонтлаганнан соң утырткан идек дип, кемнәрдер 10, 15, 20 елдан соң ала берсә карарлар. Әйбәт итеп үссеннәр. Зей урманчылыгы оешмасы 2 ел дәвамында капиталь төзекләндерелде. 26 октябрьдә тантаналы төстә бина кулланылышка тапшырылачак. Коллектив мөһим вакыйгага әзерләнә. Аның эчке ягы гына түгел, тирә-юне дә яңартыла, яшелләндерелә. Урманнарны яңартуда урманчылар ел сайын зур тырышлык куя. Время выполняем. Посадка – это весенний период, 100% выполняется. Дополнение же этих посадок, потому что у любой посадки бывает, что отпад, этот как бы природный отпад, усыхание части высаженных сеянцев, саженцев. То есть мы потом их дополняем. Белгечләр киңәшен тотып, аның өстенә бар күңел җылысын салып, утыртылган зәңгәр чыршыларның үсеп китәчәгенә шик юк. Алар киләчәк буын вәкилләрендә сөендерәчәк әле. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Район авыл җирлекләрендә махсус хәрби операциядәге хәрбиләр өчен төрле гуманитар ярдәм чаралары әзерләнә. Һәр кич мәдәният йортына җыелып, окоп шәмнәре ясыйлар, авыл хатын-кызлары өйләрендә токмаш кисә, коры ашлар әзерли. Гомумән, кем ничек булдырала, шулай ярдәм итә. Бүгенге көндә 25 урында волонтерлар маскировка шелтәрләре үрәләр. Кушылга авылы мәдәният йортында да гырли бу игелекле эш.
Аларны тик бер максат изге теләк берләштерә. Кушелга авылының хатын-кызлары, әби апалары көн сайын маскировка шелтәре үрергә мәдәният йортына җыела. Август аенда гына оешкан төркем бүген 25-нче шелтәрен төгәлли. Biz көненә 2 тапкыр киләбез. Иртәнге 9-дан алып 12-нче яртыга һәм кич белән кичке 6-дан алып шулай ук 9-нчы яртыга хәтле эшлибез. Сетканы урып бетергәч, без егетләребезгә сетка эченә күчтәнәчләр салабыз. Беренче чиратта инде җылы носкилар, перчаткалар, тем-томнар, конфетлар анда. Берсе тосмаларны кисә, калганнары үрә, әзер булганнарын төреп капчыкларга тутырып та куялар. Күмәк көч белән никадәр солдатка ярдәм итеп, күпме гомерләрне саклап калганнар. Biz bu setni urur üçün idəgi işlərimizni qaldırıb kiləyəbiz. Özümüzdən də ülüş kirsin deyib, жиңуге өлүш кирсин дип. Киткән балалар исән сау әйләнеп кайтсыннар. Шушы авылдан Ралия апа Әхмәдуллина бар күңел җылысын кушып уйык башлар бәйли. Бәйләменең һәр күзе саен егетләрнең исәнлеген тели. Былтыр да ул фронтка 100дән артык пар уйык баш бәйләп узаткан. Без беләбез Украинаның шәһәрләренә, авылларына шартлаткыч әйберләре төшеп, алар әйберсез, киемсез калалар. Бала чагалар ялангач, ачлар. Шуның өчен инде мин уйладым да нигенә зур носкиларга ияртеп кичкенәләрне дә бәйләргә һәм без инде аны 2 тапкыр җибәрдек. Түбән 5 егетләр СВОга киткән көннән алып беренчеләрдән булып ярдәм әзерли башлаган җирлекләрнең берсе. Иң мөһиме шунда алар бу гамәлне кемдер әйткәнгә түгел, ә күңел кушканга башкара. Түбән 5 авыл җирлегендә СВОда катнашучы егетләребезгә булышу йөзеннән төрле чаралар уздырыла. Түбән 5 һәм Кушелга авылында сетка үрәләр, Шыкмай, Кушелга авылларында, шулай ук Түбән 5 авыл мәктәбендә окоп укучылар окоп шәмнәре ясыйлар. Без хәзер хәрбиләргә бары тик шулай гына ярдәм итә алабыз. Берни дә кызганыч түгел ди Кушелгалылар. Гуманитар ярдәмне алган егетләрдән килгән рәхмәт сүзләре аларны тагын да рухландырып эшләтә. Хатларны инде мин баштан үзем язган идем, аннан соң инде безгә Түбән 5 мәктәбе укучылары хатлар китерде. Үзем язганда инде мин телефон номерымны да күрсәтә идем. Егетләрдән кире элемтә килсен безгә дип. Һәм шулай итеп безгә элемтә килде. Без шул хәтле шатландык апалар белән. Безнең сеть эләккән Шыкмай авылы малаена. Без менә ул хисне менә әйтеп бетергесез. Үз көндәлек эшләрендә җайлап, килеп, кичләрен волонтерлык эше белән шөгыльләнә алган авыл халкы соклануга һәм рәхмәткә лаек. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең Гөләмәләр шурасы 2025 елга мөселман бәйрәмнәре календарен раслады. Хиҗри календар 12 айдан тора һәм Мөхәррәм аеннан башлана. Мөселман календаре айларының башын һәм ахырын билгеләгәндә Диния нәзарәте җирле географик үзенчәлекләргә һәм астрономик мәгълүматларга таяна. 2025 елда изге Рамазан ае 1 мартта башланачак. Кадер кичәсе 26 мартка туры килә. 30 март Ураза бәйрәме. Тагын бер бөек мөселман бәйрәме булган Корбан 6 июньдә билгеләп үтеләчәк. Зеев уклары һәм Новый Зай район газеталарына 2025 елның 1 ярты еллыгына язылу дәвам итә. Район яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Яхшы кәеф һәм күңелле кичләр сезгә.